Республикабызда 5 октябрьда оғаш утырту ойлығы да старт ола. Узашақ Яшел Башкортостан акциясы мәсьәләсе хөкүмәттә оператив киңәшмәдә каралды. Әлеге акцияга илешүләр агымдагы елның язында ук бик теләп катнашты. Узашақ чараларның төп максаты тирә-юньне яшелләндерү, киң җәмәгатьчелекнең игътибарын табигатьнең яшел үпкәсен саклау проблемаларына юнәлтүдә. Хәер арайындашларыбыз әлеге эшкә акция старт алган чук тотынды. 1 октябрь көнне Ишкар авылы янындагы урманда ил күләмендә үткәрелүче Яшә урман акциясе кысаларында Яркәй урманчылык участогы хезмәткәрләре һәм мәктәп укучылары тарафыннан 12 мең дана ылыслы агач үсентеләре утыртылды. Бүген менә Илеш районының Яркәй участковый лесничествосында квартал 37-дә үтә акция «Живи лес». Акция үтә ел сайын 2 мәртә, яз көне, көз көне бетен. Менә көз көне бүген үткәрергә уйладык монда. Утыртабыз без 3 гектар посадка. Менә шул җирдә посадка. Где-то 12 мең штук елка бетен. Цель ежегодно үзебезнең кисәчәк урманнарның возобновление. Бар күпме кискән сүз күбрәк утыртырга тиешбез. Хәзер направлениедә шундый бара бетен киләчәккә дә и бездә һәм бу эш әйбәт апарыла. Без утыртабыз именно безнең әйтәйек Илеш урман хуҗалыгында непрерывное лесовосстановление бара. Без утыртабыз урманның сирәк җирләрендә, потому что монда сплошной рубка безнең вообще запрещен. Илеш районында сирәкләнгән, где агач biraz киселгәч, 30% халык кискәннән соң без шул астына теге җирне сөреп менә шулай иттереп, шуның астына утыртабыз. Утыртканнан соң, где-то 4-5 елдан соң уже башлана изреживание. Киләчәктә һәм бер где-то 20, әйтәйек 30 елдан монда өсте полок киселеп беткәч, менә урманның өсте астында уже естественно үзебезнең утырткан урманнарның уже балкыт киләчәк бит инде. Bir ağaçtan una үскән, 10 ağaçtan урман үскән дип әйтергә ярата урманчылар. Әйнде бу мөһим эшкә яшь буынны җәлеп итү, мәктәпләрдә урманчылар отрядлары булдыру бу бик кирәкле хезмәт. Беренчедән укучылар эшкә өйрәнә. Икенчедән тирә-юнебезгә яшеллек бирүче, сулар һавабызны чистартучы урманнарны саклау, агач утыртуга алар төшенә. Сүз уңаеннан агач утырту акциясенә җирлегебезне яшелләндерергә теләгән һәр кем кушыла ала. Кулга-кул тотынышы башкарган хезмәтнең уртак нәтиҗәсен райондашларыбыз иртә яздан ук күрер дип ышанасы килә. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.